Bugün bizim redaksiyamızga hürmetli konağımız, Kümüş Kumral gazetesinde uzak yıllar baş redaktör bulup işleyen Fakir Safin kilip kirdi. Siz Kümüş Kumral'ını bitinde en yaxşı bilgen şahıslardan birisi şulay bit. Siz mene koyağına barsanız da onun turunda bir koşan da unutmuyorsunuz. Her vakit iske alıp durasız. Biz sizge şunun için ayrım rahmet eteriz. Hem mene bugünkü günde de siz onun haleti bilen, gün kuruşu bilen bir taraf tuğul. Mene gazetenin koy siyağı sizge bigrekte ışıyım iken. Mene şu turda da çilek kızıgız ali bizden haberçilerimizge. İsәнмесез, рәхмәт. Менә шакырып менә шундый интервью алуыбызга. Шуннан да мин менә Көмеш кыңгырау гәзитеннән аерыла алмыйм. Әле минем үземнең күңел халәте буенча да инде физик яктан да хәтта ничектер менә Көмеш кыңгыраудан аерылып китеп булмый. Күрәсең инде ул минем күңелемә нык кергән. Һәм тагы бер сәбәп бар. Мин кайда гына барсам да Көмеш кыңгырауны күтәреп йөрим. Балаларга күрсәтәм, бигрәк тә балалар белән күп очрашабыз бит инде. Biz bit yazıçılar edebiyatның киләчәген кайгыртабыз һәм үзебезгә алмаш әзерлибез. Менә шушы яктан караганда, шушы хасият инде безгә бигрәк тә Көмеш кыңгырау аша без талантлы балаларны эзлибез. Һәм инде әгәр дә шак кына бер бала табыла икән, әле менә күптән түгел Мамадыш районының Улыяз авылында булдык. Biz инде әлбәттә Көмеш кыңгырауга язылдыңмы, Көмеш кыңгырау белән элемтә тотасыңмы, Көмеш кыңгырауга язганнарың җибәр дип, аларга Көмеш кыңгырау гәзитләре тоттырып, үзебезгә күрәсең инде бер яңа ачыш ясыйбыз, шушы һәм үзебезгә алмаш әзерләүдә. Менә Көмеш кыңгырауның иң беренче минем өчен иң кирәкле өлеше аның үзебезгә алмаш әзерләүдә. Инде Көмеш кыңгырау гәзите ул бик İştelikli gazete ballar için ул заманча аның редакциясында бит инде яшь кешеләр эшли хәзер инде элегрәк инде без карт кешеләр идек. Хәзер инде ул бик нык яшәрде. Һәм инде менә шул заманчалык белән үзенә җәлеп итә. Мин үземә дә ниндидер мәктәп үтәм Көмеш кыңгырауны карап, укып. Чөнки хәзер инде журналистикага да таләпләр башка төрле һәм балалар өчен язылган материалларга да. Менә ул яктан кызыклы, бер нәрсә үзгәрмәй, анда балалар язмалары һаман да күп урын алып тора. Без инде балаларны ничектер фикер йөртергә, кулларын ныгытырга, язарга өйрәтү мәктәбе булып тора Көмеш кыңгырау. Vakil abi haberçilerimizge karata bulgan tileklerinizi de jitkiriz әле. Инде Көмеш кыңгырау гәзитенең хәбәрчесе дәрәҗәсенә җиткән шундый балалар бар икән. Бу инде алар өчен дә зур дәрәҗә, газетаның да зур уңышы редакциянең. Мин инде аларны менә шул Көмеш кыңгыраудан аерылмыйча, Көмеш кыңгырауда зур тәҗрибә туплап, киләчәктә инде татар матбугатында, татар әдәбиятында урын алырлык яшь кешеләр үсеп җитүен телим. Инде кем әдәбиятка, кем журналистикага китмәй, әлбәттә инде алар бик күп булачак. Алар менә мин хәзер менә кайда барсам да Көмеш кыңгырау дисәм, кинәт күтәрелеп китеп, без бит Көмеш кыңгырауны укып үскән бу дип әйтеп торалар икән. Димәк инде алар буш буын түгел, аларның күңелләре димәк якты, алар киләчәккә өмет белән яшиләр. Мин инде менә шундый буыннар, шундый кешеләр күп булуын телим.